Мына татар халыгыбызга. Ике әрмән чыраса, алар сөйлиләр үз телләрендә әрмәнчә. Ике Азербайҗан чыраса, алар да үз телләрендә сөйлиләр. Ике грузин чыраса, алар да үз телләрендә грузинча сөйлиләр. Ике татар чыраса, урысча сөйлиләр. Ничек без шулай мына сөйләшмәсәк дә, безнең бит сүз байлыгыбыз югаладыр, шулай бит. Күбрәк сөйлибез, күбрәк сүз байлыгыбыз бездә буладыр. Әлбәттә. Качан инде сөйләшергә кем белән дә юктыр. Ул сүз байлыгы югала, шулай кайбер сүзләрен дә онытып каласың. Безнең татар милләт вәкилләре, ниләр милләт вәкиле төркчә инде депутат, аларның татар халкының адәмнәре, ничек әйтергә инде милләт кешеләре, алар бик хөрмәт итәләр бүтән милләтләрне, мин әйтеп тормыйм да кайсы милләтне. 3 чакрымнан, 4 чакрымнан күрсә бүтән милләт кешесен, шул теленә күчә дә тырыша ошарга ул кешегә. Минемчә ул ана биргән сиңа телеңне, атаңны, ул син менә бәлки бер ягыннан ул мине дин әһелләре гафу итсеннәр, бер ягыннан Аллаһ Тәгаләне барлыгына берлегенә ышанырга безнең мәҗбүрибез, бурычыбыз. Икенчедән, ана атаңны искә төшереп, ана нинди телдә сөйләштеләр, шул телдә минемчә без мәҗбүри сөйләшергә тиеш. Туган телебезне хөрмәт итеп, ул телне безне тәрбияләде. Безгә төп шуны нече уршачбыз, нравственные шундый стержень урша әйтмешли бирде ул безгә. Әгәр дә син әле ушы бу милләт нидә хузурында әгәр дә син тәрбияләнмәсәң, кем белән нинди кеше булырың? Син аракка башыңны салып, бузылып китерин бәлки. Син ата-анаң татар булганга күрә, мусулманга булганга күрә, бәлки син телеңне саклап, юк, телеңне сакларга сиңа ни биргән шанс биргәннәр. Син кеше булып калгансың, эчмиче, бузылмыйчы. Шуны әйтәс килә, кеше аңламый аны, ата-анаңа рәхмәт әйтеп, балаларыңны да шул телдә тәрбияләргә тиеш. Син менә шушы фикер хакында нинди менә сез уйда йөрисез менә минем шул әйткән фикер хакында? Әйтәмче, мәрхүм атай, ул менә шулай әйтә иде. Урамнан өйгә килдек, татарча сөйләшәбез. Чыбыркы белән бер менә йомшак урында. Бездә дә шулай. Чыбыркы булмады, но әйтә, урамда урысча сөйләшәсең дә. Урамда, өйдә, мәктәптә урысча сөйләшәсез, өйгә кайттыгыз, татарча сөйләшегез. Инде менә сез бик дөрес әйттегез. Мин шуны әйтәм дә, пәйгамбәребезнең соңгы вагазы булган, ул әйткән, елап бит ул әйткән менә соралган, ике куллап Аллах юлында йөрегез, менә тотыныгыз ислам диненә. Ике куллап тотыныгыз. Раш бик дөрес әйтәсез. Вакыты бармы, юкмы, акышызы бармы? Айда пошли на троих задин. Алла сакласын. Менә шул на троих түгел, менә бире килегез. Менә бире килегез. Безнең өчен без үзебез аны өйрәтмәсәк, без аннары менә бит мин әйттем, менә ике кеше чыраса. İki Ermen, iki Gruzin. Çünkü Peygamberimizin bir hadisi, üç kişi bulsa, ağlar anlamasalar, iki kişinin silahın, ağlar ult iş, şunda tilde silerge, kaysını hemmesi ağlıyorlar. Andi iş var, İslam. Peygamber Aleyhisselam şunda ne bulgan mı hadisi? Bizdə bazarda taciklar üstündə сөйләшә, min öndəmi bir taraf turam, bir qaşanda qarşı etməyim alırğa. Şunu tapsam күрсәтәрəm мен алырга. Ул Peygamberimizin sözü, miniki түгел. Mana üç kişi şırastı dedi, ikisi, предположим, Ermen, birisi tam Gruzin. Bu anlamıdır. Şuna göre kirek şul tilde silerge. Hammıgız içevde kaysını biləsiz. Rus tilindeydi de. İkev, min şuna göre ettim. İkev, İkev. Bana iki tatar şarştı. Allah'a şükür. Biz bana sirur Aliyevna bilen hamanda telefonda da tatarşa sileşəbiz. Kaysın görüşəbiz de tatarşa sileşəbiz. Mana yanımızda indi üçüncü kişi bulsa, şunda indi biz elbette urusça silib. Min anna tuğan yaq Orenburg өлкәсендә редакцияда min Крашин хатыны белән татарча сөйләшәм, бүлмәдә бер кеше юк. Әллә каян шайтан куганмы, шу киләдә бәйләнә миңа урыс теленә күчегез. Әллә каян. Беләсезме менә әйтәс килә, без шул татар нәрсә әйтергә белмибез, какшап калабыз шул чакта менә. Siz mında iştəsizmi? İştəbiz, bizdə də andı hal var. Mana məktəblərdə vid var da, anda radno yazı ikətələr.
Берничә 5-6 кеше булса, әйтәмәйдәгез татарча язык, родной язык татарча. Бирсеннәр татарский язык. Ой, нимә ул кирәк, балаларның башын булай да әйләнгән, булай да дәресләр күп бирәләр, элгәрмиләр. Ана теле ул, генный, ана теле. Причем мин әйтәм, менә кайбер татар халыгы шулай әйтә. Менә сез бит шуны Харзакка сөйләп китәсез. Карак әйтергә. Вот. Мин шуны да әйтәмен дә, что үзләре татарлар әтәләр, ярар инде булай да. Баш бухгалтер редакция әйтте, урыс газета эшләдем. Менә мин ди кеше була алмадым, теге татар телендә укып чыктым. Мин уйлап торам, син бит бухгалтер, математиканы белергә, нигә сиңа урыс телендә знаки, билгеләр алар разве урыс телендә языла? Алар халыкара знаки, гарәпчә, Вот. Әйдәгез ханымга да сүз бирик тә менә. Да, сез бит инде дәресемдә булдыгыз, күрдегез. Siz bit gördünüz, dersini başlap, isənmisiz sözündən başlap, axırına xətli, oyun, cırını da tatar dilində alıb verdim. Bir rus sözü etməkə, çünki balalarga alar bilə sözünü anqarmağan sözünü hərəkət bilən görsətib, alar şunu anqarıb, şatlanıb, cırlıylar da, şatlanıb, oynayırlar da, rəxətlənib. Şulayım bir? Rəhmət sizə. Tağı indi sizə mənə qaldı 1 minut 15 секунд. Siz менә шундагы әйтсәгез бер тирән мәгънәле бер үзегезнең фикерегезне бик ни була. Ну, ничек инде тагын тирәнрәк әйтергә, менә айдан да, Марстан да кем дә безгә бире килмәс, безнең менә милли мәдәниятебезне күтәрер өчен, безнең туган телебезне балаларга белдерер өчен. Кем дә башка кеше безнең өчен килмәс. Аллага шөкер, хәзер хөкүмәт рөхсәт бирде. Менә шундый оешмалар җыярга. Җыегыз. Килегез. Менә вакытыгыз бармы да? Әлбәттә, безнең дә менә без бит бездельниклар түгел. Шулай бит да. Вакыт табабыз. И шундый алда шундый халык күп. Аллага шөкер, әлдә шундый халык күп. Балалар да әти теләк, әтияни дә. Әгәр әтияни теләсә балаларына белем бирергә. Алар эштән соң киләләр. Шуның өчен менә шулай бергәләшеп, кулга кул тотынышып, менә шушы бер бездә менә шундый милләтебезнең хәзинәсен сакларга. Туган телебезне. Менә мин бер шундый имам вагас алып барды. Менә шулай усырады да, кем телне уйлап чыгарган? Английскийны, русчаны, татарча кем аны уйлап чыгарган? Кем дә уйлап чыгармаган? Ул Ходай Тәгаләнең бүләге. Безгә менә альхамдулилла, без татар булып дөньяга тудык бит.